Яңлыктар программаһын дәвам итәбез. 2 тапкыр алтын скальпель ияһе. Рәсәйдең һәм Башкортстандың билдәле хирургы Өфелә яшәй. Мәхмүд Тимербулатов табиб династияһын дәвам итүче. Галим Рәсәй хирурглар һәм эндоскопик хирурглар җәмгыяте агзаһы. 4 тапкыр Рәсәй президенты грантына ия булган. Франция хирурглар ассоциацияһы һәм Луи Пастер исемендәге Страсбург университеты дипломдары белән бүләкләнгән. Быелгы ел хирург өчен аеруча емешле булды. Башкортстан хирурглар арасында уңышлы һәм катмарлы операция өчен ул алтын скальпель менән баһаланды. Тәүге алтын скальпель уга уңышлы лапароскопик операциялар өчен 2007 елда тапшырылгайны. Замандашыбызның уңышын хәбәрсебез Гүзәл Бурханова барланы. Мәхмүд Тимербулатов иртә менән яваплы операцияга әзерләнә. Әмәлият өстәлендә яткан пациент янына һәр вакыт халкын йөрәк, тыныс күңел менән юллана. Эш мәлендә хирург ассистенты, анестезиолог һәм операция сестралары уның нимә әйтергә теләвен күз карашыннан тоеп аңлап тора. Күп хүзле түгел, әмма безнең төркемгә нинди әмәлият эшләясәге хакында бәян итәргә вакыт тапты. Сегодня открыта операция, была пациентка пожилого возраста, поэтому в таких случаях мы выбираем все-таки традиционный способ операции. Нисек кенә булмаһын, әмәлияттың еңеле булмай 22 яшеннән үҙаллы операциялар эшләүче хирург. 2 тиҫтә елдан ашу хирург булып эшләү дәверендә уның оста кулдары 3000-дән ашу кешегә ярдәм күрһәткән. Еңел кул, акыл, физик әзерлек, яшен тиҙлегендә карар кабул итә белү һәләте меңәрләгән пациентларның гомерен һаҡлап калырга булышлык иткән. Пациенттың улы яшьтә булуын иҫәпкә алып, бүгенге әмәлият барышында лапароскопик операциялар оҫтаһы Мәхмүд Тимербулатов скальпель ярдәмендә операция эшләне. Мәхмүд Вил улы атаһы өлгөһенә эйәреп хирург һөнәрен хайлаган. Гаилә мөхите, медицинага кагылышлы китаптар дөньяһы, ата-әсәһенең укымышлы булмышы киләсәк һөнәрен хайлаганда хәлиткес роль уйнаган. Бул һөнәргә мин осраклы килмәнем. Ул үзенә үзе килеп сыкты инде. Тырышабыз, көндә тырышабыз. Ул булмай, менә бүген мин тырышам, иртәгә тырышмайм. Һәрбер көн, һәрбер шулай эшләйбез инде. Һәләтле һәм эшһөяр галим гамәли эшмәкәрлеген хирургия өлкәһендә фән менән бергә алып бара. Хирургия алыуны әйдәүче остазы абруйлы профессор Венер Газиз улы Сәхәүддинов. Гыйльми итәкчеһе яшь, өметле галимды иң авыр һәм ошыгаса хирургияла өйрәнелмәгән өлкәләрдә эзләнергә сакыра. Һөҙөмтәлә ул 26 яшендә генә кандидатлык һәм 4 ел үткәстә докторлык диссертацияларын яклай. Профессор Мәхмүд Тимербулатов 15 монография, 36 уйлап табу, 400-дән ашу фәнни хезмәт авторы, ә уның үзе итәкчелегендә генә 4 докторлык, 13 кандидатлык диссертацияһы якланган. Укучылары илебезнең төрле төбәктәрендә кешеләр һаулыгы хагында тора. Остазлары белән һәр вакыт бәйләнештә булып, кәңәштәр алып яшәй. Зур шәхес, аның бит инде мин укучысы буларак, аңа һәр вакыт мин теге ярдәм кирәксә, һәр вакыт аңа обращаться итәм. Хәзерге сынбарлыкта Рәсәйдә башкарылган әмәлияттың 70%-ка якын өлеше инновацион технологиялар ярдәмендә үтәлә. Бәләкәй роботтар, лапароскоп курамалдар, йыһаздар менән башкарылган операцияларга да Мәхмүд Тимербулатов республикала иң беренчеләрдән булып тотына. Бәләкәй йөйле операциялардан һуң авырулар ярәхәтләре лә әҙерәк. Тиҙрәк һауга, 2 саднала хәле яҡшыра. Уңышлы операция үткәргән өсөн уға алтын скальпель тапшырылды. Башкортстанда ул ашҡаҙан атты биҙендә операция эшләне. Ул беренсе тапҡыр асыҡ операция ваҡытында бик ауыр операция ул. 2 сәғәт бара торған. Ул уны 4 сәғәт ярымда эшләп, уның ауырыу бүгенге көндә аяҡта йөрөй, исән һау. Шуға минең өсөн иң ҙур бәхетле көн, ел. Башҡорт дәүләт медицина университетының хирургия клиникаһы етәксеһе профессор Мәхмүд Вил улы Тимербулатов бер ниндәй дәрәжәләр, юғары исемдәр һәм дан артынан ҡыумай. Бөгөнгө ирешелгән уңыштары һәм ҡаҙаныштары тырышлығы, һөнәри оҫталығы, үҙ эшенә бирелгәнлек һөҙөмтәһе. Һәр иртә менән ул ауырыуҙар янына шыға. Баҫалҡы, ипле булмышы менән сәғәттәр буйына аяҡ өҫтөндә кешеләр сәләмәтлеге һағында намыҫлы хеҙмәт итеүен дауам итә. Гүзәл Бурханова, Тимур Ҡәйүмов, Булат Садрыев, Азат Түзбәков, Яңылыҡтар, Өфө.